12 000 шақырым юл һәм 300 метрлы Георгий тасмасы бүгін Қазанда яшь армиячилар уртак җиңүдән уртак тынычлыкка дип исемләнгән автойөрішне каршылады. Җиңү байрагын кунаклар Владивостоктан Мәскәүгә таба юл тота. 1953 елга газ машинасы Россия буенча сәяхәткә чыдыймы һәм автойөреш нинди максат белән оештырылган. Җиңү паркыннан Илгиз Шакуров материалы. Гаят зур һәм бик тә кадерле. Бөек җиңүнең символлары бүген Казанда. 200 квадрат метрлы җиңү байрагы һәм 300 метр озынлыктагы Георгий тасмасы. Башкалага аларны уртак җиңүдән уртак тынычлыкка автойөришендә катнашучылар алып килде. В первую очередь, это сохранение исторической памяти. Беренче чиратта безнең максат тарихи хәтерне саклау. Онытырга хакыбыз юк. Бөек Ватан сугышы иле безнең һәр гаиләсенә калган бит. Без үткән чакрымнардан кайчандыр сугыш геройлары да узган. Барлыгы 12 000 чакрым Владивостоктан Мәскәүгә баралар. 6 катнашучы сәфәргә сугыш башланган көнне 22 июньдә кузгалган. Зур шәһәрләрдә махсус тукталалар. Автопробегны Казанның иң истәлекле урыннарының берсе җиңү паркында каршы алдылар. Биредә барысы да ул шаулы елларны хәтерләтә. Мәсәлән, бу машиналар җиңүгә үз өлешен керткән инде. Хәзер алар сугышның кайта авазы кебек. Автойөріштә 2 машина. Юлда халык игътибарын 1953 елгы газ җәлеп итә диләр. Кызыгып бәясен дә сорыйлар икән. Бу машина сугышта һәлак булган 27 миллион корбан күк кыйммәт дип җавап кайтаралар автойөріштә катнашучылар. Җиңү байрагы һәм Георгий тасмасын да нәкъ менә шушы хәрби автомобильгә төяп йөртәләр. Казанда автойөрішне шәһәр халкы, хәрбиләр һәм яшь армиячилар каршы алды. Это мы уже не первый год это мероприятие. Мондый автомаршларны каршы алу тәҗрибәбез бар, әмма сизгәнсездер, бүген халык та яшь армиячилар да аз. Бу пандемия белән бәйле. Безнең движение ул буларына түгел, ул исторический память һәм аны онытырга ярамый. Автойөріштә катнашучылар Мәскәүгә Бөек Ватан сугышы тәмамланган көнне 3 сентябрьдә барып җитәргә ниятли. Анда алар дөнья җәмәгатьчелегенә уртак җиңүдән уртак тынычлыкка шигары белән резолюция тәкъдим итмәкчеләр. Түгәрәк өстәлдә 7 союздаш ил катнашачак. Илгиз Шакуров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Монда